Assalamu alaikum muhtaram milletteşler. Tatarstanda hem республикабыздан читтә яшәүче халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын башлыйбыз. Студияда мин Инсаф Абдулла. Колхозчы, мәләкәс тавышы, югары уңыш өчен ватан байрагы, авыл трибунасы, комбайн. Бу узган гасыр башында Казаннан читтә Идел буе төбәкләрендә татар телендә чыккан кайбер газеталарның исемлеген тагында дәвам итәргә була. Чөнки шул чорларда дәүләт тарафыннан Сембер, Самара, Пенза, Саратов, Оренбург шәһәрләрендә дистәдән артык татар басмалары чыга башлый. Дәүләт милли газеталары чыга башлауга 100 ел тулу уңаеннан Самара шәһәрендә узган фәнни-гамәли конференцияга килүчеләр бу көнне әлеге басмалар белән якыннан да таныша алдылар. Шул чорларның күтәренке рухын һәм шомлы халәтен үзендә саклаган татар газеталарын безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да кулына алып карады. Әлгі мәртәбәле конференцияның Самара өлкә фәнни китапханәсендә узуы очраклы түгел. 1860 елда салынган әлгі китапханәдә илебездәге 62 милләтнең газетлары һәм китаплары саклана. Шулар арасында дистәдән артык татар телендә чыккан газетларда әлге китапханәнең киштәләрендә урын алган. Әлге газетлар зур еллар буе китапханә саклагычларында ятканнан соң, тәүге тапкыр бүген халык карамагына, русча әйтсәк, свободный доступка чыгарылган. Биредә татар телендәгеләр генә түгел, Чуваш, Мари һәм Мордва басмаларында күрергә була. Китапханә хезмәткәрләренең әйтүенә караганда, мондагы милли басмаларның гомуми саны 3 дистәгә якын. Беренче Совет газетасы Самара өлкәсендә чыга. 1918 елда Казанда, Уфада Совет газеталары чыга башлагач, май айында Самарада да беренче татар газетасы чыккан, аның исеме Киңеш. Аның беренче мөхәррире Габдулхалик Садриев булган. Әлге басмалар белән танышкач, узган гасыр башында илебездәге милли сәясәтнең югары дәрәҗәдә булуын, һәр милләтнең телен, мәдәниятен саклауга нинди зур игътибар булганын күзаллау кыен түгел. Күргәзмәгә куелган һәм төрле елларда чыккан татар телендәге һәр матбугатның тиражы 3000-4000-не тәшкил иткән. Мәгълүм булганча, 1939 елда татар алфавиты латин графикасыннан кириллицага күчә. Нәкъ менә шул чорда чыккан район газетлары инде халыкны ияләштерер өчен ике телдә басылганнар. Аның берничә бите кириллицада булса, берничә битендә латин графикасына басылып чыккан. Ул вакытта татар газетлары һәр төбәкнең татарлар күпләп яши торган һәр шәһәрендә һәм районында да чыккан. Тагын шунысын да әйтү кирәк, узган гасырның 20-30 елларында татар газетлары гына түгел, журналлары да чыккан. Шуларның берсе икътисад, ягъни экономика журналы. Әле Совет дәүләте аякка басып кына килсә дә, инде шул чорда ук халыкны һәр яклап белемле итәргә тырышканнар. Бу хакта Самара мәчете имам хатибы Иршат хәзрәт чыгыш ясады. Аның паршивкасын алып, бит карап чыккачтан исем китте. Бу бөтенләй бер справочник, энциклопедия дип әйтеп була. Чөнки татарлар өчен кирәк булган авыл хуҗалыгы, сәүдә, һөнәрчелек менә 3 нәрсә күбрәге. Тиражы 3000-гә хәтле җиткән. 32 бит булган. Ил масштабындагы зур бер проектлар белән чыккан. Тарих белән шөгыльләнүчеләргә, төбәк тарихын өйрәнүчеләргә бу көнне газета төпләмәләрен карап, андагы материаллар белән танышырга менә дигән мөмкинлек булды. Монда 40 елгы газетларны латин графикасы белән һәм кириллица белән язган газетларны бик кызыгып укыдым. Конференция барышында татар матбугатының бүгенге хәле, аның матди ягын кайгырту турында һәм хәзерге матбугат чараларына ни җитмәү хакында да сүз күтәрелде. Бүгенге татар матбугатына акча җитми. Акча нәрсә кирәк? Кадрлар әзерләүгә кирәк, журналистларны әзерләргә кирәк. Әйтер идем, бераз кыюлык җитешмидер. Татар газеталарына, журналларына. Сер түгел, бүген газета журналларга язылучылар саны елдан-ел кими бара. Бүген аларның тиражын арттыру гына түгел, аларның булганын да саклап калу авырлаша бара. Яшьләр газета укымасалар да, урта һәм өлкән буын матбугат белән араны зәргә ашыкмый. Самарның бердәмлек газеты искиткеч. Ул нинди бер кеше редакторы Аглюльдан зур шал бар. Элекке елларда матбугат чараларын 4нче хакимият дип атыйлар иде. Заманалар үзгәрде, хәзер аның хаким булырлык түгел, яшәр өчен дә акчасы юк. Аеруча төбәкләрдәге милли матбугатның. Самара өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Екатеринбургта беренче тапкыр балалар арасында Коръән уку конкурсы узды. Әлеге чараны Бәрәкәт хәйрия фонды Свердлов өлкәсе мөселманнары Диния нәзарәте идарәсе ярдәм белән берлектә оештырдылар. Конкурста катнашу өчен ким дигәндә Коръәннән бер сүрәне яттан белеп, аның тәрҗемә һәм тәфсирен җиткергә кирәк иде. Тулырак Уралдагы хәбәрчеләребез материалында. Бәрәкәт хәйрия фонды Екатеринбургта 10 ел элек барлыкка килде.
Бу фондны дингә битараф булмаган ханымнар оештырганнар. Буш вакытларында алар мохтаҗларга, инвалидларга, ялгыз картларга һәм күп балалы гаиләләргә ярдәм итәләр. Фонд җитәкчесе Зәлия Валиева сүзләренчә, бу нигездә азык-төлек, дару һәм эшкә урнаштыруда чагыла. Мы работаем по всей области. Были такие случаи, когда люди поступали к нам в разряд нуждающихся. Мы им помогали, у них жизнь налаживалась. Альхамдулилля, все по воле Аллаха. И затем эти люди приходили уже в качестве спонсоров и помогали уже другим нуждающимся. Вот у нас своего рода вот такая площадка, куда могут обратиться люди, кто нуждается по определенной помощи, и те, кто готов эту помощь оказать. Фонд хезмәткәрләре ярдәм күрсәтелгән кешеләр исәбен беренче 2 айда гына алып барганнар. Бу вакыт эчендә аларга 40лап гаилә мөрәҗәгать иткән. Алга таба исәп алуның мәгънәсе калмый, чөнки аларның саны бихисап. Муфтият мугаллимнәре, мәсәлән, хәтта менә Җәйек иттихади җәмгыятендә дә инде татар теле дәресләрен алып баралар, мәсәлән. Без менә бу ике оешма без инде бик актив милләт тормышына катнашабыз өлкәбездә. Хәйрия эшеннән тыш бәрәкәт фонды төрле чаралар оештыра. Яшь әниләр өчен остаханәләр, ялларда мәктәп балалары өчен бәйрәмнәр уздыра. Быелгы иң зур проект Коръәнне белергә телим беренче өлкә конкурсы. Бу конкурс Екатеринбургның Рамазан мәчетендә үтте. Цель этого конкурса – собрать в области, познакомиться с детьми, которые могут передать будущему поколению слово Аллаха, Коран. Конкурска Чиләбе һәм Свердловск өлкәсеннән 100дән артык катнашучы килде. Алар белән бергә ата-аналар, тәрбиячеләр һәм имамнар да. Конкурс 3 яшь төркемендә 7 яшьтән 17 яшькә кадәр иртәдән кичкә тикле барды. Конкурста катнашучылар ислам тәгълиматларын тирәнтен белүләре белән жюри әгъзаларын шаккатырдылар. Мин монда алып килдем 3 кешене: София, Альбина и Юлия. Минем үземнең укучыларым. Алар тоже татарча бик яхшы белмиләр, урысча бик яхшы беләләр урысча. Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның ризалыгы белән менә шулай аларның күңелләре ачылды. И яраталар, укырга йөриләр, яратып киләләр. Катнашучыларның һәр кайсына китаплар бүләк иттеләр. Коръәнне яхшы белүчеләргә телефоннар тапшырылды. Төп конкурстан тыш өстәмә 2 ярыш та узды. Иң кечкенәләр өчен иң яхшы Коръән укучы һәм туган тел шигърияте конкурсы. Чара барышында барлык катнашучылар да җәмигъ намазы укыдылар. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Хәзер юлыбыз Дагыстан Республикасына. Әлеге төбәк бик күп милләттәшләребезгә иң авыр вакытларында сыйыныр урын булган. Сайфуллиннар гаиләсе дә шундыйлардан. Бүген алар Махачкала шәһәрендәге иң зур татар нәселе дисәк ялгыш булмас. Төбәктәге татар милли оешмасы эшләрендә дә актив катнашалар. Балаларын, оныкларын милли җанлы итеп тәрбиялиләр. Сайфуллиннарда кунакта Гөлия Садыйкова булып кайтты. Исәнсез нотариат тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарстаннан читкә киткәндә кебек түгел, Сайфуллиннар йортында чын татар мөхите, саф татар телендә сөйләшәләр. ТНВ планета аларның иң яраткан каналы. Татарлар даими карый торган тапшырулары. Сез безнең бөтен дөньядагы милләттәшләребез белән очраштырасыз. Рәхмәт сезгә диялар. Üst tatarlarımı bik yaratamın. Dağıstan'da yaşasam da Dağıstan halkı yakşı, подругаларım, күршеләрем, бар да Dağıstan halkı. Но инде татарны күрсәткәндә шул ТНВ планета чабышып üst татарыбызны да яратып карыйбыз. Потому что безнеке ул. Асия ханым Сайфуллина Махачкалада туган, әти-әниләре чыгышлары белән Әстерхан өлкәсеннән. Рәшит әфәнденең нәсел җипләре Ульяновск өлкәсенә барып тоташа. Алар икесе дә анда табышканлар, они беле табышканлар. И монда 30-нчы елларда прошлого столетия, прошлый векта килеп төшкәннәр Махачкалага. Ачлык булган Россиядә ул вакытны нужда бик көчле булган. Монда елы рәхмәт зат һава, ашлык бераз җиңелрәк иде ул вакытны. Шулай инде килеп төшкәннәр дә эшләргә дә башлаганнар. И без барыбыз да монда табышканбыз. Вот. Дүрт брат әле без дөньяда
идик. Әле, значит, ике бина калдык, ике братабыз мәрхүм идек. Рәшит әфәнде белеме буенча инженер төзүче, Асия ханым сәүдә юнәлешендә хезмәт иткән. Хәзер инде икесе дә лаеклы ялда. Нинди генә өлкәдә эшләсәк тә, кайда гына яшәсәк тә, үз туган телебезне сакладык. Әти-әниләребез тырышлыгы бу диялар. Балаларын, оныкларын да шул үрнәктә тәрбиялиләр. Рәшит әфәнде белән Асия ханымның бергә гаилә корып яши башлауларына быел 45 ел, 2 бала үстергәннәр. Келіні бізді татар, субханалла, күйеуі бізді татар, субханалла, ичер балалары бар да яқшы татарча сөйләпті білелер. Біз үзібізче инде өйрәтеп торабыз, үзібізче тырышабыз. Минеке 4 Рашитнеке братты, 4 килендәшләрем, біз 4-тәү. Алар да татарлар барды, аларнеке балалары да барды татарны алган. Біз үзге милләткә катнашмаганбыз. Biz барыбызда безнеке татар. Сәйфуллиннар җирле туган тел татар иҗтимагый оешмасының активистлары да әле бу оешма барлыкка килгәнче дә төрле милли очрашулар оештырып йөргәннәр. Рәшит Сәйфуллин хатирәләрендә яңартып алды. Илһам Шакиров һәр, допустим, ел ничә мәртәбә барайды Бакуга концерт бирергә. И ул 2 көн монда туктап безгә концерт бирә. Зал тула иде. Тулай да татарлар безгә бик көңелле иде. Аны тыңларга, үзебезгә җыелышып күрешергә бер-берсен. Ул бик яхшы көңелле иде ул вакытта. Шулай. Это тоже способствовало как бы сближению, вот бер-берсебезне таныштырырга, күрешергә. Бүген Асия ханым Дагыстан Республикасы туган тел татар иҗтимагый оешмасының хатын-кызлар бүлеге җитәкчесе. Теге елны август айында без Дагестанда, иң зур площадьта имени Ленина безгә бирделәр, рөхсәт иттеләр уздырырга дни татарской культуры. Площадьта без самоварлар китереп, стәлләр кырып, чак-чаклар пешереп, татарский костюмлар, татарский киемләр киеп выступать итте кызларыбыз. Бик яхшы бәйрәм булды. Безнеке вот председателебез Эльмира Фаридовна бик инде яхшы кыз шул. Мана шул кыз булганнан бирле без бик бер-беребез белән часто күрешеп, уздырып бәйрәмләр, мәҗлесләр, мәүлидләр Эльмира башкаручы. Инде алда әйткәнчә Сәйфуллиннар Дагыстанда яшәүче иң зур татар нәселе. Безнең килүне ишетеп, аларның бөтенесе дә диярлек Рәшит әфәнде һәм Асия ханымның йортына җыелды. Татар халкына кунакчыллык хас бит, мул табыннар көтеп тора иде. Берсеннән-берсе тәмле ризыклар әзерләгәннәр. Асия ханым, сөйләп китегез әле, нинди ризыклар, ничек әзерләдегез буларны? Biz indi tırıştık, siz Kazan'dan kilgensiz. Tatar aşları pişirmedik. Biz pişirdik Kafkaski aşlar, bizden Dagistanski. Вот bu birinci aş Dagistanda her bir nesilde üzünüke bula. Kımıklarınıki kumыкski hinkal, derginlarınıki derginski hinkal, lizginlarda lizginski hinkal. Biz sizge pişirdik avarski hinkal. Ну, а плов мы вам приготовили, пişirdik lizginski. Плов lizginski, бик темный рис отварной с топленым маслом, и, значит, мандаиты да бар, изюмы да бар, курягасы да бар да нинда емешлер бар, шуны шунарга кушасын. Бик темне было. Ну, а голубцы — это наше исконное дагестанское блюдо, голубцы, дулма. Biz иногда делаем по сезону, когда капуста, когда перец, когда виноградные листья, из баклажан. Это все бигинде темне, якшы голубцы да булып чыга. Бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә Кукмара сәүдә маркасының иң яхшы эшләнмәләрен бүләк итү матур бер гадәткә әверелде. Менә бүген әлеге таба Дагыстан Республикасы Махачкала шәһәрендә яшәүче Сәйфуллиннар гаиләсендә калачак. Шушы табада пешергән ризыкларыгыз тәмле булсын, йортыгыздан кунаклар өзелмәсен. Рәхим итеп алыгыз. Амин, я Алла, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сездән бик безгә зур память булды. Пәрәмәчәләр пешерербез, Алла кушса, сезнең табагызда. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт-сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт-саба. Сәйфуллиннарның зур нәселе хакында сөйләүне киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Махачкала шәһәре, Дагыстан Республикасы.
Тубылда татар этно-мәдәни компонентлы мәктәп үзенең 100 еллыгын билгеләп үтәргә җыена. Бу дәврдә мәктәп төрле чырлар аша узды. Заман авырлыкларына бирешмәде, кыйбласын югалтмады дисәк, дөрес булыр. Бүген 15нче мәктәпнең зур тарихы һәм үз традицияләре бар. Төрле милләт балалары татар телен, мәдәниятен өйрәнә. Татар зыялыларының гаилә бәйрәмнәре үткәрелә. Бу һәм башка игътибарга лаек гамәлләре хакында киләсе сюжетта. 100 ел элек Азан Тавышы Тубыл мәдрәсәсендә укучыларга мәктәп кыңгыравын алыштырган. Моннан бер гасыр элек Тубыл шәһәренең 15нче мәктәбе тарихы башланып киткән. Ә инде мәктәп музее 20 ел дәвамында инкыйлабка кадәр булган сирәк материалларны саклый. Менә бу Тубыл меценаты Айт Мухаммедов Туктасын Хаҗи мәчет, таш мәчет салдырган. Агач мәчет урынына таш мәчет. Агачыннан, аның агачыннан калган агачыннан мәдрәсә салдырган икән. Мәдрәсәдә малайлар да, кызлар да белем ала. Бу сирәк фоторәсемнәр Тубылның инкыйлабка кадәрге тормышы турында сөйли. Фотодокумент сакланып калган. Безнең мәктәп тә мусульман мәктәбе, мәдрәсә аша килгән. 1918 елда Совет хакимияте килү белән мәдрәсә базасында мөселман мәктәбе ачыла. Бу мәктәптә дини белем бирелгән соңгы ел була. Музейдагы стендларда барысы да җентекләп тасвирланган. 3500 экспонат, аларның күп өлеше бик үзенчәлекле. 1924 елдан татар-башкорт мәктәбе Надежда Крупская исемендәге 7 еллык мәктәпкә әверелә. Ул вакытта биредә бөтен якын тирә татар авылларының балалары белем алган. 1951 ел тарихтагы аерым этап. Казан, Татарстан Республикасының югары уку йортларын тәмамлаган бер төркем яшь укытучылар килеп, мәктәпнең мөгаллимнәр коллективын көчәйтә, байыталар. Шул Тубыл татар мәктәбен мин үзем бетергән 1967 елда бетергәнмен. 1961 елга кадәр мәктәптә барлык фәннәр дә тулысынча татар телендә алып барылды дип сөйли Равилә Кытымова. Аннары рус теленә күчтек, ә татар теле дәресләр тәртибендә калды. Ә 70нче елларда татар теле тулысынча алына. Мәктәп музеенда милли белем бирүдә Тубыл гына түгел, ә тирә-яктагы татар авыллары мәктәпләре хакындагы мәгълүматлар да бик күп. Исәнмесез балалар? 631 баланың яртысы татар теле дәресләренә йөри. 15нче мәктәп Тубыл шәһәрендә татар этно-мәдәни компонентлы бердән-бер мәктәп. 1нче сыйныфта балалар татар мәдәнияте белән түгәрәкләр һәм секцияларда таныша. 2нчедән 9нчы сыйныфка кадәр татар теле һәм әдәбияты атнага 1 сәгать. Дәрестә балалар уйный, җырлый, бии. 2нче сыйныф укучысы Алина Хусаиновага татар теле бөтен дөнья буенча кешеләр белән аралашырга ярдәм итәчәк. Тик әти-әниләре белән түгел. Нет, мы не разговариваем, потому что мои родители не знают татарский язык. 70 ел элек балалар тулысынча татар телендә белем алса, соңгы елларда укучылар туган телне бөтенләй белмичә киләләр дип сөйли татар теле укытучысы Бәнисә Ниязова. Бу аны бик Алар татарча сөйләшә белми. Чөнки хәзерге ата-аналар үзләре дә белми. Алар шундай чорга эләктеләр. Татар теле укытылмаган ул вакытларда. Шуның өчен бик авыр татар теле белән. Мин иртән белән әләргә кирәм. 3нче сыйныф укучысы Катя үзенә татар телен ни өчен кирәген аңламый, бәлки дуслары белән аралашыргадыр. Ә менә уйный, җырлый һәм бии торган күңелле дәресләр өчен татар телен өйрәнү яхшы этәргеч көч. Сезгә вокаль ансамбль аша дистәләгән укучы үткән 3 төркем, өлкән, урта һәм кече яшьтәге балалар, өстәвенә мәктәп хоры. Аларның әти-әниләре, баш ияләр Сәйдзәр өчен алдында. Аларга аңа рәхмәт әйтәләр, чөнки ул баш какмый, безгә инструментлар да ала. Ул безгә фонограммаларда яздырга акча бирә, костюмнар да тектерә. Ул бөтен йөрәге белән инде бу компонентның киңәюенә шатланып безгә булыша. Сезгә ансамбле Илхам хореография ансамбле кебек үк халыкара конкурсларда катнаша һәм җиңүләр дә яулый. Быел егетләр түгәрәк уен Бөтен Россия фестивале призерлары да булдылар. Мин татар танцларны бик яратам. Күңелемә ошый. Өннәләрем, әниләрем мине кечкенәдән танцыга өйрәтәләр инде. Мәктәптәге этномәдәни компонентны өстенлекле итү һәм милли белем бирүнең абруен күтәрү менә шундый максатны үз алдына куйган 19нчы директор Сәйит Хисматуллин. Моннан 35 ел элек Камал Моратов аңа мәктәп җитәкчелеген тапшырган һәм ялгышмаган, дистә еллар дәвамында эшләгән традицияларны яңа директор саклап кала һәм үстерә. Төмән өлкәсендә без яшибез Татарстаннан ерак.
и үзебезнең гореф-гадәтләребезне ничек угытуыбызны белер өчен, бер-беребезгә опыт күргәсе өчен планлаштырдык. Үткәрергә конкурслар, өлкә конкурслар, татар угытучы, яхшы татар угытучы, татарский династия и балаларга аларның творчествосына сыерчык дигән конкурс. Бу диварда мәктәпнең казанышлары өчен бүләкләрнең бер өлеше генә биредә уку процессының сыйфаты буенча эш бер генә көнгә дә тукталмый. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Тубал. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бер-беребезнең кадерен белеп яшик. Сау булыгыз.